аңлайм сиңа ул кирәк, аны ярата синең йөрәк. Әмма мин ул түгел шуңадыр, мине җылытты кулларың сирәк. Ләкин аңлайм сиңа ул кирәк, аны ярата синең йөрәк. Әмма мин ул түгел шуңадыр, мине җылытты кулларың сирәк. Түгел бүген аңа багышлыйсың төнлә мәхәббәт язуларын. Аны уйлыйсың, аны сөясең, миңа ни кала ындыр идем биші даруан. Миндә хәзер бүтәннең яры чәчәкләргә күмәни кирәк тагын йөрәгемә. Ник ул син түгел йөрәк бит сизә һаман тагын искә төшерә. Ләкин аңлыйм сиңа ул кирәк, аны ярата синең йөрәк. Әмма мин ул түгел шуңадыр, яныңда булса да үзең дә беләсең, йөрәгеңдә калдым мин мәңгегә. Шулай кызык тормыш, ялгыш түгелдер, шуңа калсын барсы тик хәтердә генә. Миндә хәзер бүтәннең яры чәчәкләргә күмәни кирәк тагын йөрәгемә. Ник ул син түгел йөрәк бит сизә һаман тагын искә